Табып бергәне аш булмас ди безнең халык. Ул үз юлын мөстәкыйль үтәргә ярата. Уңыш үзен озак көттермәй. Беренче альбом, шыгырым тулы зал белән беренче концерт һәм әлбәттә тамашачы мәхәббәте. Тик барысы да бер мизгелдә өзелә язып кала. Кем коткара һәм нәрсә ярдәм итә? Барысы да ачыктан ачык әңгәмәләр. Рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бездә бүген кунакта Ульян өлкәсеннән килгән яшь башкаручы Илдар Насиров. Хәерле көн, Илдар. Хәерле көн, Ильяс. Хәерле көн, майданлылар. Исәнмесез. Син яшь һәм тавышлы башкаручы. Шундый кызыклы образда романтик, кызлар сиңа гашыйк. Менә шушы беренче этапны сәхнәдә бик лаеклы уздың бит инде. Барсы да яхшы булды, фестивальләрне җиңдең, хәзер сөйләшеп узарбыз. Менә ул беренче этапны узганда сиңа нәрсә көч биреп торды? Көч миңа биреп торганнар беренчедән әти-әниләр, гаилә. Гаиләм минем өчен янып тора һәр көнне. Менә мин нинди булса чит илгә чыксам, чит шәһәрләргә чыксам, конкурсларда катнашсам, алар минем өчен бик зур ярдәм бирәләр. Һәм дә инде дулкынланалар. Синең өчен инде җан атып торалар дип әйтик. Менә беренче уңышларыңа күрсәк, менә монда безнең берничә син алып килгән бүләкләр ята дип әйтик. Аның берсе синең иң беренче альбомың. Иң беренче, тәүге беренче альбомым. Тормыш бүләге дип атала. Нишләп шулай дип атады? Беренчедән әйтәсем килә, бу минем сүзләргә язылган, чөнки мин үзем дә җырчы гына түгел, мин үзем автор башкаручы буларак та чыгышлар ясыйм. Барлык җырлар да синеке. Юк, анда бар җыр, теге милли җырлар, халык җырлары да бар. Бер җыр бар, Гүзәлия иҗат иткән җыры. Менә бар иде минем дустым, хәзер инде Мәскәүдә яши, Игорь Хан. Анарга бик зур рәхмәтлемен, чөнки 4 ел эчендә без шушы альбомны тупладык. Синең монда 14 җыр. 14. Шигырьләрне үзең язасың, беләм. Үзем язам, Көйләр дә язам, Илдар Насир. Көйләр әлеге вакытта идея бар шундый язырга, но пока вакыт килеп җитмәде. Җиңеш әле пешеп бетмәде. Пока сүзләр генә килеп чыга, чөнки мин укытучы буларак та миңа калса бик җиңелчә чыгарам аларны. Менә синең шундый сүзләрең бар. Мин һәр вакыт мөстәкыйль булдым. Әти-әнидән ярдәм сораганым булмады. Бу сүзләр синең тормыш принцибың, Илдар? Беренчедән 2016 елда бик авыр тормышым булды. Чөнки Казанга мине чакырды берәр продюсер. Синең клипларың да байтак, җырларың да бик күп. Әйдә, мин сиңа теге сәхнәгә чыгарга булышам. Сәхнәдә балкып торырсың. Мин инде теге яшь буларак, теге кызыксынып, уянып, шулай ышандым, килдем, договор төзедек, тик договор буенча барлык әйберләр ул үтәмәде. Килешү пунктлары өчен ашмады. Менә 4 ай эчендә мин 10 меңгә яшәдем инде Казанда. Анарга да зур рәхмәтләрне әйтәсем килә, чөнки бу минем өчен урок булды. Тормыш дәресе. Тормыш дәресе, чөнки мин хәзер уйлабрак эшлим, ничек нинди каналлар белән эшләргә, кем белән эшләргә үзем эшемне алып барам. Хәтта инде иҗатымны бөтен төшерү процессларын, бөтен әйберләрне иҗат буенча мин үзем алып барам. Әти-әниләрдән бер тиен дә акча сораганым булмады. Мәсәлән, клипларга да, җырларга да, менә шушы дискларны чыгару, конкурсларда катнашу, бер тиен дә акча сораганым булмады. Соңгы тапкыр кайчан сораган? Кичкенә вакытта бер йомшак уенчык алып бирергә. Карале, Илдар, менә монда тагын бер матур бүләк.
Ул синең өчен бик Бүләк түгел, истәлекле мизгел әлбәттә. Ул Ульян өлкәсендә узган синең беренче тәүге концерты, менә Илдар Насыйровның узган ул беренче концерты шыгрым тулы заллар белән. Әйе, Ульянда шыгрым тулы зал булды. Ышанычын акладымы бу концерт? Аклады, минем өчен бу тагын бер баскычка менү булды. Анда махсус кунаклар да булды. Минем бик зур поддержка ул Татарстанның халык артисты Мингул Галиев, афишада сез күрәсез. Мингул абыйга бик зур рәхмәтлемен, чөнки кыска вакыт эчендә, 4 көн эчендә ул минем бөтен тавышымны үзгәртте. Чөнки анда теге вибрато да бар иде, теге тавыш калтырана иде. Ул бөтен ниләрне давалап, нитеп шулай эшләде. Нишләп мишәр егете дип атарга булдың? Син беләбез мишәр егете икәнеңне. Менә шул концерт бик үзенчәлекле исем. Менә шушы авырлыкларны, киртәләрне узып, мин шушы концертны ясарга булдым. Чөнки хәзерге вакытта бөтен кешеләрнең продюсерлары да бар, ярдәмчеләре да бар, ә мин үзем кешемне, бөтен мишәрлегемне җыеп, мен үзем дә теге мишәр елгыр халык. Авыр характерлы түгел мин, но бераз гына бар авыр. Шуңа күрә мин шундый программа атып, бөтен сынауларны үтеп, шушы концертны куярга булдым мин. Бик авыр булды әзерлекләр. Менә залны, шыгрым тулы залны җыю Ульян өлкәсендә ничек килеп чыкты соң бу? Бик кичле реклама булды, чөнки бөтен яктан ярдәм килде. Татар мәдәни автономиясыннан килде. Рамис Фарукович татар мәдәният үзәгендә мин 10 ел эшләп чыккан егет миянда җырлап чыктым, солист булдым миянда. Менә аларга да рәхмәт әйтәсем килә. Kile bal, jilektek temli şağım. Senden başka bir kimne de yaratılmamın canım. Jilekli de jilekleri bik temli. Sügen yarlar yanda şokta, dünyalar eyemli. Jilekli de jilekleri bik temli. Sügen yarlar yanda şokta, dünyalar eyemli. Sügen yarlar yanda şokta, dünyalar eyemli. Dünyalar eyemli. Әйдә шундый җәйгез секундә тик кенә утырмыйк, безнең менә салкын шәйләребез бар. Рәхим итеп сол, эш, мин ул арада сиңа сорау бирә торам Илдар. Синең бит әле бик кызык булган шигырь язу тарихында. Әйе. Беренче шигырь язу тарихын, беренче хисләр кайчан килде ул? Шагыйрь, укытучы һәм җырчы. Уникаль күренеш. Беренче шигырь ул килеп чыккан, үзем дә аңламадым ничек яздым да, тырыштым, но киләсе язмалар ул философия темага әйләнгән. Бар минем шушы альбомда, менә 3нче җыр Бас җиргә сеңелем дип аталган. Бу мин махсус минем бер туган апама багышладым. Дарина исемле. Бик күп авырлыклар күргән минем апам. Чөнки 2 айсыз калды. Менә шушы авырлыкларны күреп, мин аның тормышына багышлап, аның язмышын тоеп, шушы җыр туды мин. Шул шигырьнең бер өлешен безнең тамашачыларыбызга да башкарып китмәсеңме? Менә күптән түгел генә аның әбисе вафат булды. Якын кешесе. Әйе. Менә ул тормышын үзе алып барды. Аллага шөкер, хәзер инде кияүгә чыкты, баласын тапты. Афәрин. Әгәр дә мин ялгызым калсам,
Шинәрмен бу авыр тормышта. Калган гомер бер нигә тормас, йөрәк тулган авыр ярадан. Әгәр дә мин ялгызым калсам, бар дөньямның яме бетәчәк. Кояш мине җылы назласа да, башка төрле булыр киләчәк. Әгәр дә мин ялгызым калсам, кырда таш булып ятармын саргаеп. Күңелем сагынуларга тулганда, җилләр сәлам бирер моңаеп. Әй бу тормыш сынауларын, ничек кенә җиңел үтәргә? Нигә шулай кырыс язмышым бәхет юлыннан бирмисен атларга? Менә шулайрак туды минем шундый философик яктан шигырь. Шигырьләр кайчан туа? Ашап утырганда, бер кая барганда, дәрестә утырганда бәлки балалар янында. Бик җиңелчә язмыйм мин. Мин бөтен тормышны күзәтеп барам. Анализлап, сеңдереп. Бар бит теге шигырь язучылар язалар да, и все, штамповка инде. Бер төрле шигырьләр, мәхәббәт темасына, а минем теге башымда бөтен уйларымны барып, бөтен философия шигырьгә салам. Менә хәзерге замандан инде тормыш. Менә шунысын күрсәтергә тырышам. Синең әле бала чагыңда музыка белән шөгыльләнүең инде иртәдән билгеле. Аккордеон дәресләренә йөргәнсең. Монда әле ноталарны да алып килгәнсең дип беләм. Безгә күрсәтмәсең ул ноталарны. Ноталар, менә алар. Теләп бардыңмы? Илдар ул аккордеон дәресләренә әллә якыннарың әти-әнинең мәҗбүр итүе булдымы? Балалар бит сыйныфтан әнием өстерәп барган шушы аккордеонга. Минем теләгем буенча түгел, өстерәп, әйе, хәзер барасың инде уйнарга. Ve 3-нче сыйныфтан 9-нчы сыйныфка кадәр мен шушы аккордеонга йөрдем. 9-нчы сыйныфта экзаменнар да бар. Вакытта җитми. Имтиханнар инде бөтен вакытны ала бик. Монда аккордеон. Монда аккордеон. Ничек өлгердең? Менә елап килә идем дәрескә мин. Теге түземлегем җитмәгән. Китәм инде мин. Теге укытучым янына киләм. Опять-таки син дәрескә әзерләнмәгән килдең. Мин теге башымны салып мен шулай чыгып китә идем. Тан әгәр дә 2 тапкыр шулай әзерләнмәгән булсаң, килмисең башы дәрескә. Сине куалар мәктәптә килеп чыга. Әйе. Нәрсә сине гел тота иде бу мәктәптә? Укытучылар яхшы идеме? Кызыксыну. Чөнки ул миңа хәзерге вакытта бик кирәк иде. Аккордеонда уйнау. Аккордеонда. Хәзер мин бөтен ноталарны кызганычка каршы онытып та бетердем. Сиңа бит бер уйлаганда хәзер кирәк булуы бар. Әле безнең эстрадада аккордеонлы җырчыны күргәннәр юк иде бугай. Әйе. Син шундый мөмкинлегең бар. Менә кулланмыйсың. Хәзер анда уйлар бар. Менә яңадан шушы аккордеон тотып, ноталарны искә төшереп уйнарга андай мөмкинлек тә бар. Чөнки вакыт җитми хәзер. Син тумышың белән Ульян өлкәсендә. Татар музыкасы ничек яши Ульянда? Әйбәт яши, чөнки татар мәдәният үзәге Ульян эчендә бар. Шундый бина. Яшәп килә. Әйе, директорының бик матур ханым Рәмилә Хайдарова Сафина. Әйданга сәлам юллыйк әле. Әйдәгез. Телеканалыннан. Бик кайнар сәлам Рәмилә Хайдарова Сафинага. Аның көчле поддержка менә 10 ел эчендә ул мине татар мәдәният үзәгенең төп солисты буларак мин хәзер ясыйм. Музыка дөньясында Илдар Насировны кем саклап калган? Казанга килгәч Илдарны нәрсә елларга мәҗбүр иткән? Һәм ни өчен бүгенге көндә Илдар мәктәптә укытучы булып эшли? Булар барысы да кыска вакытта рекламадан соң безнең белән калыгыз. Икенче өлешебезне дә башлап җибәрәбез. Илдар Насиров бездә бүген кунакта, Ульян өлкәсе кунагы. Менә Илдар 2016 елда Казанга күчеп килгәч, синең белән бер моңсу хәл була. Синең менә шундый сүзләреңне дә укып китәм. Син елыйсың. Беренче сулышым бетте. Миңа ул вакытта бик авыр булды. Шул вакытта мин әтигә шалтыраттым. Бер генә сүз әйттем, бер генә фраза. Әти, мин башка булай булдыра алмыйм. Әлеге мөһим шалтырату. Нәрсә сине еларга мәҗбүр итте шулай да? 2016 елда
Әйтеп үттем бит, продюсер белән эшләдем. Менә шушы хәл булгач, 10 мең миңа түләгәч, мин бер кайчан да кешедән акча сораганым булмады. Хәтта инде әти-әниләрдән. Мин әйтеп үттем инде. Менә килдем, шушы зарплатымны алып, утырдым. Әтимә шалтыраттым. Әти, миңа тагын 10 меңне түләгәннәр. Нишлим икәнсең хәзер мин? Казанда яши алмыйм мин шул кадәр акчага. Мин шушы контрактны эзәргә булам. И продюсерга шалтыратам. Түзә алмыйм. Мин кайтам кире Ульяновскига. Беренче сулыш, ул синең тәмамланган. Икенче сулышың бүген. Нәкъ ачылып кына киткән вакытмы? Менә әйтәләр бит инде, начар тормыштан бар да яхшы булачак. Әгәр дә син шушы авырлыкларны үткәнсең, дәвамы әйбәт булачак. Менә минем алдагы тормышым хәзерге вакытта мин бәхетле кеше. Чөнки минем янәшәмдә гаиләм бар. Минем абыем бар. Терәкләрең күп, алар ышанычлы. Бер кеше булган татар сәхнәсендә. Ул синең өчен иң мөһим кешеләрнең берсе, синең яраткан мөгаллимең, һәм ул синең иҗатыңа зур йогынты ясый. Нәкъ менә 4 көн эчендә Илдар Насыйровны үзгәрткән Татарстанның халык артисты Миңгол ага Галиев ул. Синең өчен Миңгол абый ни дәрәҗәдә кадерле кеше? Сөйләп китә. Беренче тапкыр Миңгол абыйны мин күрдем Иркәнең концертында, Уникста. Ул да аның укытучы булган. Мин дә анарда укырга теләк белдердем инде. Аннары татар маңында күрештек без аның белән. Мин анда җырладым, но мине кертмәгәннәр. Яшьтә идем, белемем дә артык булмады музыка дәрәҗәсендә. Менә минем теләгем ул Миңгол абый. Чөнки без аның белән инде 4 ел эчендә теге туганнар кебек инде булдык. Туганлашып беттек. Синең иҗатың хәзер инде ул рәткә керде. Ул алга таба гына бара. Әле синең күп кенә клипларын чыкты. Шуларның икесендә синең әниң ягыннан кадерле әбиең Хава әби төште. Ничек ул Хава әби шушы клипларында төп геройы булырга ризалашты? Төшергән эшкә нинди нәтиҗә ясады? Башта үзем уйламадым. Төшәме микән, юкмы, булдыра аламы микән? Хәзер без бөтен команда белән, бөтен актер составы белән, операторлар белән җыеп барабыз да булдыра алмый икән хәзер. Менә шундый уйлар да бар иде минем. Менә элекке аулак илер булды. Без клипның башында шушыны күрсәтергә теләк белдердек. Милли гадәтләрне кушып, менә шундый заманча клипны төшердек. Тәмле көннәр килде инде, җылыта башлый кояш. Кояш юлына баскачта сикертеп ала бераз. Йөгерәбез, уйныйбыз, биебез дә җырлыйбыз. Җәйге көннәр шәбетәләр, синнән бер дә туймыйбыз. Йөгерәбез, уйныйбыз, биебез дә җырлыйбыз. Җәйге көннәр шәбетәләр, синнән бер дә туймыйбыз. Җиләк исләреннән башкаең әйләнмәсен, чәчәк арасыннан чыгып алкыртып әйләнмәсен. Йөгерәбез, уйныйбыз, биебез дә җырлыйбыз. Җәйге көннәр шәбетәләр, синнән бер дә туймыйбыз. Йөгерәбез, уйныйбыз, биебез дә җырлыйбыз. Җәйге көннәр шәбетәләр, синнән бер дә туймыйбыз. Син бит әле бер дә җырчы түгел икәнсең белемем буенча. Бүгенге көндә Ульян өлкәсендә рус теле һәм әдәбияты укытучысы булып эшлисең. Нинди юллар сине мәктәпкә укытучы булып эшләргә алып килде юлда? Беләсезме, Ильяс, 9-нчы сыйныфта экзамен биргән вакытта мин уйладым. Дәвам итәргәме укуны, юкмы? Аннары әйтә, бармыйсың. Музыкальный юнәлештә бармыйсың син. Башта югары белем кирәк бит инде. Аннары бер танышым
әйтті, әйдә безгә педагогический университетка кер. Аннары инде практиканы үтәгәч, инде мин уже башыма керде, инде менә хәзер 2 елдан соң педагог булырмын. Инде хәзер 3 ел дәвамында мин мәктәптә эшлим инде хәзер. Балаларны рус телен, әдәбиятын укытып тырышам. Балалар сине яратамы? Бүләкләр ясыйлармы? Бүләкләр бик күп ясыйлар. Бик күп. Бик күп Син ясыйлар. популяр. Юк, мин Ильяс эшкә килгәндә, алар бит минем иҗатымны күзәтеп тә баралар бит инде. Бөтен Инстаграмда язылалар, контакт шитләрендә утыралар. Бөтен клипларны, бөтен җырларны яттан беләләр инде. Синең иҗатыңа әйләнеп кайтыйк әле. Менә монда бер матур гына мактау таныклыгы тора. Ул гаҗәп дәрәҗәле Вахапов фестиваленең лауреат исемен дәлилли торган мактау таныклыгы. Һәм анда 1-2 исем язылган Илдар Насыйров. Ничек син җиңә алдың бу фестивальне? Лауреат исеме дәрәҗәле бит. Менә дөресен әйткәндә, Вахапов фестиваленә катнашырга теләк белдердем мин әле 2014 елда. Менә ул беренче теләгем бар иде. Менә катнашам. Минем җитәкчем әйтте, бармыйсың әле, яшь җырларың тупланмаган әле, бара алмыйсың. Аннары менә шул продюсерлык аркасында мин бара алмадым 2016 елда. Менә үткән елны былтыр мин анда катнаштым. Менә шул кадәр хис кичерешләрен белсәгез. Зиннур Нурмөхәммәтовның иҗатын кызыксынып, мин шушы җырны алдым инде. Менә үзем теләк белдердем катнашырга, гаризаны тутырдым да катнашырга булдым. Менә кызыклы факт, хәзер сөйлим. Утырам мин дәрестә, дәресне алып барам. Миңа шул вакытта звонок, шалтырату. Алло, исәнме, мишәр егете, ничек хәлләрең диеп. Мин теге гафу үтенеп, гафу итегез диеп, мин сөйләшә алмыйм, мин дәрестә телефон ташладым. Аннары соң 1 минут эчендә SMS килә. Илдар, сәлам, бу Рифат Ахметович Фаттахов, продюсер. Мөмкин булса шалтырат. Аха. Шул ук вакытта бөтен китапларны ташлап, бөтен дәфтәрләрне ташлап, шабып чыктым мин. Шалтыраттым, менә бәхет хисләре булды минем өчен. Чөнки Рифат Ахметович миңа тәкъдим итте, менә без сине оркестр белән чакырсак, гала концертта җырларга килә аласыңмы, җырлый аласыңмы? Мин әйтәм, әлбәттә, менә шундый теләк булса, әлбәттә киләм, әлбәттә репетиция ясыйм. Алайса әзерлән. Менә шушы Сабантуй җырын сайлаганнар алар. Мин сайламадым үзем, алар сайлап алганнар. Һәм дә инде Рифат Ахметович Фаттаховка бик зур рәхмәтләремне белдерәсем килә. Аның ярдәме минем өчен бик тә кадерле. Безнең тамашачылар өчен дә башкарып китәде шул Сабантуй җырының берлешен. Мөмкин булса. Җилне узып чаба егет ул, кыналана кырысты. Җилне узып чаба егет ул, кыналана кырысты. Үзе үстергән нигеннәр аңа булыша төсле. Сабантуйда сыналау батыр егетләр кеше, кылга башындагы селге беренче килгән егет өчен. Иң сылу кызның йөрәге беренче килгән егет өчен. Әфәрин Илдар, әфәрин. Әле бит бу Вахапов фестивалендә катнашканда 3 җитәкчең була торып, җитәкчедән башка катнашырга карар кыласың. Бу нинди тарих булды шундый? Менә Ильяс, беләсез, анда гаризада теге җитәкчеңне язырга туры килгәндер миңа, но мин бер җитәкчемне дә язмадым. Чөнки һәр җитәкче минем өчен кадерле. Әлбәттә. Рима Ибрагимовга рәхмәт. Салават Закиевичны да онытмаска тырышам, чөнки мин аның бүлегендә укыйм. Шәкерте. Һәм дә инде минем кадерле кешем мин булабын да онытмаска тырышам. Шулай акрын гына рәвештә соңгы сорауга да күчәбез. Әгәр дә сиңа телдән балачакка хат язырга кушсалар, ул нинди хат булыр иде Илдар? Кешеләргә шундый сүзем бар. Балачакка ешрак кайтырга. Чөнки тормыш авырлыклардан тора. Менә һәрбер
Авырлыкларын тыйып, бүгенге көндә шатланырга кирәк. Шатланып яшәргә кирәк. Рәхмәт сиңа әлеге җавабың өчен. Бүген безнең чәйне юньләп эчмәдең дә бугай. Безгә инде саубуллашырга вакыт. Рәхмәт вакыт табып безгә кунакка килгәнең өчен. Иҗатыңа бар тик зурдан-зур уңышлар гына теләп калабыз. Инде үзеңә шәхси тормышта бәхет шатлыклар. Рәхмәт чакыруыгызга. Рәхмәт Майдан телеканалына. Без инде саубуллашабыз. Сау булыгыз, хөрмәтле дусларыбыз. I just fade away. Feel it, Fade I away. feel it. I Fade feel, away, yeah, yeah, yeah. I think too I much. feel it. Your love is fading. I feel it. Roll up, hold up, pull I up, pull feel up. it. I love the, I wanna, I'm I tryna. feel, I'ma rock the boat, work the middle till it hurt I a feel little. it. Your love is fading. I feel. Тапшыруның партнеры мәркәзебезнең нәкъ үзәгендә урнашкан Апарт Hotel отеле. Онытмагыз, сезнең Казан уртасында үз өегез бар. Битлекләр салынды. Бүген Илдар Насыйровның серләрен ачты. Киләсе серләр инде киләсе очрашуга калыр. Бүгенгә сау булыгыз.